Республика кырларында урак дәвам итә. 1,560,000 гектарға якын мәйданда бөртек суктырып аласы бар. Оператив мәгълүматларга караганда барлык мәйданның яртысыннан артыгында ашлык җыеп алынган. Зәй, Чистай, Яшелүзән, Нурлат, Сарман, Спас, Тәтеш районнарында 63-74% мәйданда урак тәмамланган. Әлегә һәр гектардан уртача 16,5 центнер бөртек чыга. Зәй, Чистай, Тәтеш, Тукай районнарында ул 21-24 центнер. Уракның барышы турында Балык Бистәсе районыннан репортаж. Кулон агра хуҗалыгының 9000 гектар сөрүлек җире бар. Ул элеккеге 8 күмә хуҗалыкны берләштерә. Шәшүне вакытында технология нигезендә оештырганнар. Тик озак вакыт яңгыр яумаган. Бүгенге көндә инде безнең көзгө культуралар алынып бетте. Хәзерге вакытта арпаның соңгы гектарларында булсын. Менә бу безнең яңа төрле яңа сорт саный торган сорт Камашевский дигән шул кырда без. Юнус Гыйлманов хуҗалыкта агроном булып эшли, урып җыю вакытында комбайнда бөртек суктыра. Кырлык булса да, технологияне җиренә җиткереп үтәү, элиталы орлыклар чәчү нәтиҗәсендә уңыш елына күрә яхшы. 1 гектардан 20 центнер чыга. Уңышка килгәндә төрлечә инде быел бүтән тырышлыкларны да көткән уңышны алып булмады дияргә алып булмый, чөнки вакытында яңгырлар җитеп бетмәде, шуңа кадәр җитмәгәнлектән уңыш узган елга караганда шактый ким. Механизаторлар арасында яшьләр дә аз түгел. Алар да икмәкне югалтуларсыз җыеп алу өчен барлык осталыкларын биреп эшли. Быел ашык аз. Бөртегендә әрәмшәрәм итмичә җыеп алырга тырышабыз. Уракны нәтиҗәле башкарып чыгу өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Тырышып эшләргә генә кирәк. Җыеп алынган ашыкны киптерү комплексына ташыйлар. Сәгатенә 80 тонна бөртек киптерелә. Бөртекнең сыйфаты аның дымлылык дәрәҗәсенә бәйле. Киптереп чистарткач, ашыкны амбарга урнаштыралар. Иң күп ашык суктырып алучылар яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз республика конкурсында катнаша ала. Ярышка безнең телерадиокомпания, Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан дәүләт аграр университеты вәкилләре урактан соң йомбак ясый. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Илдар Галәүддинов, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Балык Бистәсе районы.